Гөлсинә Галимуллина. Кояшлы дала кызы. Беренче бүлек. Җир өстенә яңа көн туып килә. Дала буйлап төркем-төркем җәяүлеләр атлый. Ишәккә җигелгән арбада бер-берсенең иңенә башын салган, йокымсыраган балалар утырган. Җәяүлеләр төркеме арасында татар хатыны Рәхимә белән аның яшүсмер кызы Сания дә мамык кырына эшкә ашыга. Аклыкка төренгән кырның иге-чиге күренми, әйтерсең лә зәңгәр офыкка тоташкан. Сания мамыктан тулышкан үсентеләрнең иртәнге чык нурында төрле төсләргә кергән балкышын күзәтергә ярата. Иртәнге таң җиле үсентеләр өстеннән сыйпап узганда, назлы кызлардай иеләләр, бөгеләләр. Күзне иркәли торган шушы сихри манзара белән кинәнеп, Сания мамык кырына барып җиткәнен сизмичә дә кала. Аларның эшкә керешкәнен генә көтеп торгандай, ак болытлар арасыннан ялтырап кояш чыга һәм җир өстенә кайнар нурын сибә. Кым даласының, шүлнең юлы кояшка тоташкан диярсең. Кул арасы сузымында гына кебек, иләгә кадәр эсселек 50-60 градуска кадәр күтәрелә. Башыннан аягына кадәр эссе үтмәслек итеп киенгән мамык җыючылар көннең кайнарлыгын сизми. Кояш офыкка кереп югалганчы, олысы кечесе мамык кырында баш күтәрми эшли. «Кызым, син миннән дә кызурак җыясың», диде әнисе. 10 яшьлек Саниянең күңелен күтәреп җибәрү өчен аның шушы сүзе җитә калды. Кыз кулларын тагын да кызурак хәрәкәткә китерде. Билендәге алъяпкыч капчыкка мамык тутыра-тутыра, «Мәктәпкә барырга яңа күлмәклек кирәк бит әни, планымны үтәр өчен тырышып эшлим», дип җавап бирде. Балаларга да планны бигрәк күп куйганнар, 10 килограмм. «Беләм, әни, беләм». «Кызым, кояшлы дала кызы бит син. Шушы далада мамык җыйганда дөньяга аваз салдың. Бар даланы яңгыратып елап җибәргән тавышың һаман да кайтаваз булып яңгырый». Әнисе бите буйлап аккан бөрчек тиренме, әллә күз яшенме, яулык чите белән сөртеп алды да сүзен дәвам итте. Әле ярый әтиең янәшәмдә иде, тулгак тота башлауга кендек әбисен алып килде. Тәкыя абыстай тәҗрибәле хатын булды. Әтиең белән икесе күл читенә алып бардылар да анар агачы төбенә яткырдылар. Абыстай әтиеңне су алып килергә җибәрде. Табар вакытым җиткәнлеген йөрәгем сизенде. Өйдән бала чүпрәкләрен хәстәрләп алып килгән идем. Әлхәмдүлилләһ, җиңел таптым. Абыстай сине юып, ак биләүгә төреп, әтиеңә тоттырды. Ишәк җигелгән арбага утырып өйгә кайттык. 3 көннән сине кечкенә арбага яткырып, авызыңа дөге оныннан пешергән ипидән имезлек салып кырга чыктым. Марле аша шул азыкны чуп-чуп суырдың. Мамык планын үтәмәсәк, аш каласыбызны сизгән кебек елак булмадың. Илдә әле дә шул ук законнар дәвам итә. Урта Азиядә яшәүче халык тамагын мамык кырында эшләгән хезмәт хакына туйдыра. Килер шундый заман, без дә үзебезнең туган җиребезгә, баулыга кайтырбыз һәм рәхәтләнеп яшәрбез. Тормышлар гел булай дәвам итмәс, әтиең генә сугыштан исән-сау кайта күрсен. Әнисе сөйләгәнне Сания аңлаган кебек итеп тыңласа да, бала акылы белән бар сүзен дә кабул итеп бетерә алмый. Сине шушы мамык кырында эшләгәндә таптым дигәнен үзенчә күз алдына китерде. Мине монда кем китереп куйган икән дип үз-үзенә сорау бирде. Тик нишләптер әнисенә бу сорау урынына «Сугыш озак барыр микән әле?» дип сорады. Совет гаскәрләренең немец фашистларын кайчан дөмбәсләп бетерәсен бер Аллаһ Тәгалә генә белүче кызым. Әтиең алар белән 3 ел сугыша инде, ничә орден медаль алды. Синең әтиең Хәлим герой. Ул булдыклы һәм бик акыллы, укымышлы кеше. Ватан азатлыгы өчен көрәштә дә алгы сафта ул дип җиң очы белән күзеннән агып төшкән яшен сөртеп алды. Кулак хатыны тамгасы сугылып, туган авылыннан сөрелгән ана йөрәге бу минутларда нинди хисләр кичергәнен бер Аллаһ кына белүче. Әнием, безнең әти кулак булганмы? Яшүсмер баласының кисәк биргән соравыннан Рәхимә тетрәнеп куйды. Кулындагы мамыгын йодрыгына кысып тотты, күзләре ачудан ярсып ычкынланды. Авылда иң тырыш нәсел идек без, кызым.
Тарихның иң зур хатасы бу. Килер бер көн, авылдагы иң булдыклы кавемне Себергә озатып, авылларда калган ялкау хөрәсән, укымышсыз кешеләр белән генә тормышны алга җибәреп булмаганын аңларлар дәүләт җитәкчеләре һәм безне аклап, үз илебезгә кайтарырлар. Аллаһ барысын да күреп тора. Әнә, ил өстенә афәт булып, фашистлар ябырылгач, сөргендәге кулакларны да исләренә төшерделәр бит. 1942 елның 11 апрелендә СССР оборонасы Дәүләт комитеты хезмәт бистәләрендә яшәүчеләрне хәрби хезмәткә чакыру буенча карар кабул ителүгә әтиеңне бер атна эчендә хәрби комиссариатка чакыртып алды. Рәхимә күңелендә ул көн мәңгелеккә уелып калды. Хәлим кулына сугышка китәргә повестка белән паспорт тотып кайтып керде. Тере кош тоткан диярсең. Үзе көлә, йөзе көлә, шатлыгы эченә сыймый. Элекке кулаклар һәм аларның балалары Кызыл армиягә чакырыла. Ватанны сакларга китәбез. Без сөргендә түгел хәзер, әнисе. Кулак сөргеннән азат ителдек. Безгә шикләнмәгән паспортлар бирелде. Без ирекле. Рәхимә башта берни аңламады, иренең иңенә башын салды. Авылга кайтып китәбезме, диде зәңгәр күк йөзе белән күзен мөлдерәтеп. Хәлимнең әле генә балкыган йөзе уйчанланып калды. Юк, бәгърем, миннән башка кайтмагыз, анда сезне кем көтә? Сугыш озакка бармас, бергәләп кайтырбыз да яңа тормыш башларбыз, диде хатынын нык итеп кочаклап. Аз гына түзик, Рәхимәм, язмыш безне утка салды, янмадык, суга атты, акмадык. Без исән. Фашистлар Кыргызстанның бу караңгы пычмагына кадәр килеп җитә алмаслар. Сезгә монда куркыныч янамый. Монда безгә куркыныч янамый. Рәхимәнең бу сүзе тел очыннан очып чыккандай булды. Үз тавышыннан сискәнеп китте. Үзенә эндәшә дип аңлап башын күтәрде. Әнисенең борчулы йөзен күргәч, эндәшмичә генә җыйган мамыгын тапшырырга китте. 10 килога туларга әз генә калды дип куанычыннан ышынып килде. Тик әнисенең йөзендәге кара булыт таралмаган иде әле. Кызына эндәшерлек көч тапмаса да, күз чите белән янәшәсендәге кечкенә нәфис бармакларның ничек итеп мамык йылкуын күрде. Баласының шатлыктан балкыган йөзен дә, үзенә ниндидер сорау бирергә әзерләнгәнен дә йөрәге белән тоя. Тик күкрәк турысындагы авыр таш әрниме әрни. Бу әрнүне яшүсмер балага ничек аңлатасың, я? Сония әнисе янынарак йылышып эшли башлады. Әнием, кадерлем, диде ул. Сугыш башлангач, әти безне Кыргызстанның иң тыныч урыны дип шушы шәһәргә күчерде. Әни, әти белән синең Мөкәррәмә һәм Наҗия апамнарның туган җире Урта Азия түгел икәнен беләм. Сезнең туган ягыгызга кайтасыгыз килә, тик миндә андый хис юк, чөнки мин шушында туган, шушы кояш астында үсәм. Мин кояшлы дала кызы, бу минем туган илем, дигән сүзе белән әнисен шаккаттырды. Сабый гына булса да, аның кызы нинди акыллы сүзләр сөйли. Олы кешеләр кебек уйлый. Әни, безнең мулла нәселе икәнебезне беләм. Ни өчен туган җирегездә муллаларны, байларны яратмаганнар? Үземнең әби-бабайларым тормышы турында беләсем килә. Сөйлә, әнием. Рәхимә күзен тутырып кызына карап алды. Тамак төбенә тиер утырды. Шуны йотып җибәрә алмыйча изаланды. Үзенең кулы автомат рәвештә бер излексез мамык йылкый, тик теле генә кызына җавабын әйтә алмый. Ник дәшмисең, әни? Тормыш юлың үз илеңдә дә авыр булдымы? Тамак төбендәге тиер ипләп кенә таралды. Кызым, багалмам, үз илемдә мин бәхетле идем. Мәктәптә 7 ел укып белем алдым. Язуымны күргәч, әтием аркамнан сыйпап, хәрефләрне бигрәк ыспа итеп тезәсең, үскәч динебез турында китап язучы булырсың дия иде. Мине шушы сүзе рухландырып җибәрде булса кирәк. Нәрсә күрсәм, нәрсә уйласам язып бардым. Хәзер дә язам. Шуның белән күңелдәге ярсу хисемне басам. Кулаклар дип безнең нәсел ыруны тузгытып аттылар. Авылда калган бер туган апам Галимәне уйламаган бер көнем дә юк. 15 елга якын газиз туганың белән күрешми яшәп кара. Күпме хатлар яздым, ник берсенә җавап бирсен. Апам да мулла хатыны иде. Сония башын әнисенә таба борды. Кызның кызыксынудан күзе ялтырый.
Әни, син язучы. Кайда ул язуларың? Кайтуга миңа күрсәтерсең. Минем дә укырга, язарга өйрәнәсем, мәктәп укучысы буласым килә. Әтиең сугыштан кайткач, сине мәктәпкә бирербез. Укырга өйрәнгәч, минем язганнарымны да укырсың. Син үз әти-әниеңнең, әби-бабаңнарның кем булганын, нинди гомер юлы узганын белергә тиеш дигәндә, Рәхимәнең тавышы тамак төбеннән калтырап, сыкрап чыкты. Мәктәпкә укырга керәчәген уйлап, Саниянең бит урталары алсуланып балкыды, күзләреннән бәхет чаткысы ургылды. Шушы мизгелдә күктәге кояш әйтерсең лә Саниянең йөзенә төшеп кунды. Әнием, мин мәктәптә гел 5 билгесенә генә укыячакмын. Укырга да, язарга тиз өйрәнәчәкмен. Менә күрерсең. Ышанам, кызым, безнең нәсел зирәк зиһенле. Рәхимә бу сүзен горурлык белән әйтте. Йөзе яктырып китте. Синең яза торган китабың кайда? Кулыма тотып карыйсым килә, диде Сания, кара карлыган кебек күзләрен җемелдәтеп. Үз кулым белән теккән киндер янчыкта, кечкенә сандыгымда саклыйм. Вакыты җиткәч, синең кулга килеп керер ул балам. Апаңнар да укырлар һәм безнең нинди катлаулы тормыш юлы узганыбызны аңларсыз. Тизрәк сугыш тәмамлансын да, әтиегез кайтсын дип телик. Синең белемсез үскәнең өчен дә җаным сызлый. Мәктәпкә укырга керсәң, җан сызлавым басылыр иде. Сания әнисенең соңгы сүзләренең мәгънәсенә төшенеп җитмәде. Ул инде күңеле белән үзе укыячак мәктәптә йөри иде. Белем алырга барачакмын дигән якты хыял кызга канатлар куйды. Мәктәпкә киеп барырга күлмәклек тукыма алыр өчен көне буе мамык җыя. Үзе авыз эченнән бер өзлексез: "Әтием, кайт тизрәк, кызыңны мәктәпкә кертәсең бар", дип кабатлый. Кызы хыял диңгезендә йөзгәндә, Рәхимә җиргә иелеп өйлә намазын укыды. Өйдән алып килгән ризыклары белән тамак ялгадылар. Саниягә иелә төшеп: "Намаз ачкычы тәүбә, күкләр ачкычы ураза икәнен белеп үс, кызым. Без муллалар нәселен дәвам итүчеләр. Тәрбиянең бишеге гаилә, милләтнең бишеге дәүләт", дия иде мәдрәсәдә безнең мөгаллимәбез. Дала күңелне, иман җаныбызны сафландыра. Шөкер итү белән игелек җәннәткә, нәфес белән хөсетлекнең тәмугка кертүендә белеп үс. Дөньядагы иң авыр хезмәт калбыңны төзәтү. Бала вакыттан Аллаһның берлегенә ышанып, бар эшебезне Раббыбыз хузурына тапшырырга гадәтләнеп тәрбияләндек. Җанымны бары тик шушы уйларым гына тынычлыкта тотарга ярдәм итә. Күкләргә карап, без ни өчен мамык кырында, ни өчен туган җиребездә түгел дигән сорауны көнгә 1000 тапкыр бирәм, тик җавап кына таба алмыйм. Рәхимә бу сүзләрен үз алдына ярсып сөйләде дә тынып калды. Йөзе бурлат кебек бер кызарды, бер агарды. Нервлары киеренке халәттә булганда, эчке ярсуы йөзенә бәреп чыга. Мамыкны сабагыннан үзе дә сизмәстән умырып ала башлады. Мамык кырында эшләүчеләрнең күпчелеге төрле илләрдән куылып китерелгән кешеләр. Барысы да мамык җыеп тапшырган акчага җанын саклый. Сугышның Кыргызстан даласына килеп җитмәячәген аңлап күченгәннәре дә бик күп. Ире Хәлим дә гаиләсен мамык кырында эшләсәгез ачтан үлмәссез дип шушы тау-таш арасындагы далага урнаштырып калдырды. 1 кило мамык җыйган өчен 5 тиен акча түлиләр. Халык шул акчага алданып эшли, планын үтәр өчен тырыша. Монда гади халык өчен башка төрле хезмәт урыны юк. Әнисенең күңелендәге уйларын укыган кебек, Мөкәррәмә белән Наҗия апаларның белемнәре булгач, алар мәктәптә тәрбияче булып эшлиләр. Мин дә апаларым кебек белемле булачакмын. Укымышлы кешеләр кырда мамык җыюда эшләмиләр, дип әйтеп куйды Сания. Олы кешеләр кебек җитди итеп. Укырсың, кызым, укырсың. Институтларда белем алырсың, Аллаһ насыйп итсен, диде әнисе кызының баш эшләвенә сөенеп. Сания ул арада тыгызлап мамык тутырган алъяпкычын кычаклап, үлчәү янына китеп барды. Озак та үтмәде, кызының бар даланы яңгыратып, "Планны үтәдем!" дип кычкырган тавышын ишетеп, Рәхимә башын күтәрде. "Кызым, алтыным!" дип бар көченә кысып кычаклап алды.
Ананың куанычыннан бәреп чыккан күз яше кызының бите буйлап тәгәрәде. Әни, синекендә үлчәтик дип әнисен кулыннан җитәкләп, үлчәү янына алып килде. Мамык асылган үлчәү теле биешеп алды. Рәхимә үлчәү артында басып торган кыргыз егетенең йөзенә карап алды. Планың үтәлде дип әйт инде, энекәем, ник сузасың, диде. Да, синең план 100%, 60 килограммга тулды. Рәхимәнең дә шатлыгы йөзенә бәреп чыкты. Үлчәү янында баскан килеш урынында тыпырдап биеп алды. Хисапчы хатын аның кулына Сания белән икесенең хезмәт хакларын һәм тукыма алырга 2 талон тоттырды. Мамык кыры өстенә ипләп кенә кичке кызгылт шәфәк нуры сузылды. Ана белән бала башкалар белән бергә ишәк җигелгән арбага утырып кайтырга чыктылар. Аларның һәр көне бер-берсенә су тамчысы кебек охшаган. Сания арбага утыруга, әнисенең итәгенә башын салып йокыга китте. Балам минем, дип кызының сөялләнеп, тупасланган кечкенә кулын битенә куйды, аннары иреннәренә тидерде. Аркасыннан сыйпап, иртәгә шәһәр үзәгендәге кибеткә барырбыз, икебезгә дә күлмәклек тукыма алырбыз, диде. Гөлсинә Галимуллина. Кояшлы дала кызы. Тукыма алырга бирелгән талонын кулына кысып тоткан Сания әнисе белән шәһәрнең икенче башындагы кибеткә килде. Мондагы төрле төстәге сатин, ефәк, мамык тукымаларны күреп, әле берсен, әле икенчесен тотып карый башлады. Менә монысын ал, сеңлем, дип эндәшкән тавышка кыз башын күтәрде. Аның күз карашы мөлаим йөзле апа белән очрашты. Ул Саниягә кулын сузды. Кыз кыенсынып кына эшләп кытыршыланган кулын аның учына салды. Үзенә баш яулыгы һәм ефәк тукыма сайлау белән мавыгып киткән Рәхимә йөзен борды. Каршында кызының кулын тотып торган Галимә апасын күреп, телсез калгандай булды. Ике туган магнит кебек тартылып, бер-берсенең кочагына ташланды. Алар арасында калган Сания әле берсен, әле икенчесен кочаклады. Апай, сеңлем, газиз туганым, я Раббым, дип алар бу очрашуның төш түгел, өндә икәненә ышаныр өчен бер-берсенең күзенә карап сүзсез калдылар. Сөенечтән аккан күз яшьләре бер-берсенең битен юды. Кибеттәге төрле милләт халыклары аларның телен аңламасалар да, йөзләрендә балкыган шатлык нурыннан ике туганның көтмәгәндә күрешүләрен аңлап, аларга теләктәшлек белдерделәр. Кайберләре кулларында шәбәкләп алды. Әйдәгез, җанашларым, безгә кайтыйк та иркенләп сөйләшик, диде Галимә. Тукыма алмадыгы шәле, диде Сания. Галимә апасы аңа куе кызгылт төстәге мамык тукыма алырга киңәш итте. Өчесенә дә бу төс ошады. Сатучы үлчәп Санияның кулына тоттырды. Шушы тукымадан тегелгән күлмәк белән мәктәптә яхшы билгеләренә генә укыямы гүзәл кыз, диде кыргыз сатучысы. Сания аңа кыргыз телендә рәхмәт әйткәч, кара тут битле, кысык күзле хатынның күңеле булды. Аларны хөрмәтләп озатып калды. Рәхимә белән Галимә урамга чыккач та бер-берсеннән кулларын ычкындырмадылар. Үзләре беризлексез Аллаһка рәхмәт әйттеләр. Намазга ыйыган сайын туганым Рәхимә белән исән чакта күрешергә насыйп ит, дип ялвардым. Бу Аллаһның бүләге, сеңлем, диде Галимә. Ике урамны узгач, апасы азык-төлек кибете каршында туктады. Биредә кызы Халидәнең сатучы булып эшләвен әйтте. Апасының бу хәбәреннән соң Рәхимәнең тәне аша янә кайнар дулкын узды. Кибет ишегеннән атлап керүгә, аларны шандыр гәүдәле, алсу йөзле, сызылып киткән кара кашлы, башына килешле итеп яулык япкан матур хатын каршы алды. Рәхимә үзе сөеп үстергән 3 яшьлек Халидәне күз алдына китерде. Тик ул чактагы бала белән бүгенге 700 хатын арасында уртаклык табарлык түгел. Кибеттә унлап кеше чираттырып, граммлап азык ала. Сатучы һәр берсенә җайлап кына җавап бирә. Акчаларын учларына салганда, тагын бер ипи алырлык калды әле, дип аңлата. Халидә әнисе белән баш кагып кына исәнләште дә эшен дәвам итте. Рәхимәгә күз сирпеп кенә алды. Кыргызларның күбесе акча саный белми.
Калган акчасының тагын нәрсә алырга җиткәнен аңлатып бирә диде Галимә. Рәхимә көлемсерәп куйды. Әти-әнисе үзләре укымагач, балаларын да укытырга кирәк дип санамый, наданлык монда дигәч, Рәхимә дә аның фикере белән килеште. Шул чак алар янына Халидә килеп басты. Бу апаңны таныйсыңмы дип сорады әнисе. Халидә Рәхимәнең күзенә карап алды да кычкырып елап җибәрде. Туган апам, җан кисәгем, син бит бу, шәфкать нуры иңгән күз карашыңны онытып буламысың? Ике туган кочаклашып, бит яңакларыннан үбеп, сагыну хисен тышка чыгардылар. Үзбәкстанда яшәгәндә туган кызыбыз Сания. Халидә тезләнеп басты да сеңлесен кочып алды. Үзе чын барлыкка ышанырга теләмәгәндәй, әле елады, әле куанычыннан нишләргә белмичә көлеп җибәрде. Сөйләшер сүзләр бик күп. Бүген әниләрдә калыгыз яме? Безнең йортларыбыз бер ишек алдында, диде Халидә апасы белән Саниянең әле берсен, әле икенчесенең битеннән үбеп. Һич уйламаганда кинәт кенә туганнары белән күрешүдән үзен ничек тотарга белми. Шатлыгы күкрәгеннән кош булып очып чыгар кебек. Галимә апасы ике сеңлесен култыкларыннан алды да Халидәгә карап, "Кызым, туганнарымны бүген җибәрмим, үзебездә йоклатам, син дә озаклама, эшеңне төгәлләгәч туры безгә кайт яме" диде. Өч туган бераз сөйләшмичә бер-берсенең тән җылысын тоеп барды. Туганлык җылысы аларның тәнен генә түгел, җанын да җылытты. Бу җылылык хисен тел белән генә аңлатырлык сүзләр дә таба алмадылар. Сеңлем, әле ярый мамык кырында эш төгәлләнгәч күрештек. Иртәгә эшкә барасыбыз бар дип ашыгасы юк. Планыгызны үти алдыгызмы соң, җанашларым? Ипи тызлык булса да акча эшли алдыгызмы дип сорады Галимә. Аңа каршы Рәхимә: "Безнең татар милләте бик уңган халык, апай. Кырда җилкенеп эшләгән кеше кем булыр дисәң, ул татар хатыны. Үз оясында куян да батырая дигәндәй, кыргызлар безне ирсез хатыннарны башта изәргә маташып карадылар. Тик ялгыштылар. Монда кулак ярлыгы тагылып куылган халыкның укымышлы, зыялы нәселдән чыккан, тырыш, эшнең рәтен белеп башкара торган кешеләр икәнен күрсәттек без аларга. Белемле кешене надан изе алмый. Эшләп тапкан акчасын саный белмәгән кыргыз халкына издереп торабызмы соң? Мин генә түгел, кызым Сания дә үтәде планын. Тиешле акчабызны да, талоныбызны да алдык", диде Рәхимә эчке горурлык хисе белән. Галимәгә сеңлесенең җавабы ошады, сыкланып карап куйды. Әле ярый ачтан үлмәслек акча эшләргә мамык кыры бар. Халык ничек яшәр иде? Монда килеп урнашкач, без дә башта мамык җыеп тамак туйдырдык. Галимә җыйнак кына кирпеш йорт каршында туктады. Монысында без, бусында Халидәләр яши. Бу йортта сыерыбыз тора, диде. Сыерыбыз да бар дип, чынлап әйтәсеңме, апай? Әллә уйнап кынамы? Чынлап әйтәм, сеңлем, чынлап. Кеше кызым Рәйсә басуда сыер саклый. Без аны арканлап куябыз, ашарына илтәбез. Авылда өйрәнгәнчә ашлы су ясап эчерәбез, пешән чабып ашатабыз. Без көне буе башта сыерны туйдырабыз, аннары ул безне дигәч, Рәхимәнең күзенә яше тыгылды. Мал туар асрамыйча яшәүне күз алдына китерә алмый иде ул. Сыерсыз абзар, каз үрдәксез ишек алды. Менә бит, язмыш аларның тормышын ничек итеп өстен аска аударды. Мизгел эчендә күңелен кайнар уйлар яндырып узды. Сул күзенең кабагы тартыша башлады. Галимә йортларының ишеген ачты. Рәхимә җир идәнгә җәелгән чыптага барып утырды, дога кылырга кулын күтәрде. Ике туган аларны очраштырган өчен Аллаһка рәхмәт укыдылар. Бу өйдә барысы да гади иде. Сеңлесенең күңел түреннән узган уйларын укыгандай, Галимә булганына шөкер итеп яшәүләрен әйтте. "Әй, апай, без монда ялгышып кына килеп эләккән мусафирлар. Вакыты җиткәч туган җиребезгә кайтырбыз һәм бик матур итеп яшәрбез. Яңа йортлар салырбыз. Хәлимем сугыштан кайткач барысы да үзгәрер. Бу тормышка нокта куелыр кебек", диде Рәхимә, куйнына сыйнып утырган Саниянең аркасыннан сыйпап. Галимәнең йөзендә балкыган шатлык нуры күзгә күренеп сүнде. Ул: "Әй, сеңлем, син берни дә белмисең бит", дип сыгылып төште дә үксеп еларга кереште. Рәхимә апасының иңеннән кычып, башын үз иңенә салды. "Тынычлан, апаем, тынычлан.
Галимәгә йөрәге аша кичергәнне бер сүз белән генә сөйләп бирү мөмкин дә түгел. Кайсы урыныннан башларга, диде ул үз-үзенә сорау биргәндәй. Аркасын терәп утырды да күз карашын бер ноктага төбәде. Без авылдан киткәч, нинди хәлләр булды? Барысын да, берсен дә калдырмыйча сөйлә. Мин бер нәрсә дә белмим. Күпме генә үгетләсәләр дә, Гәрәй җизнәңнең үз ихтыяры белән абзардагы сыерыбызны, сарыкларны, тегермәнебезне колхозга бирәсе килмәде. Яңа властька каршы торды. Мулла кешегә карата авыл кешесе авырлык китерер дип уйлый алмады. Төнлә белән каты итеп ишек какканга сискәнеп уяндык. Тәрәзә пәрдәсенең читен күтәреп карадым. Урамда көзге караңгы төн, пыскып кына яңгыр ява. Капка янында берничә кеше шәүләсе күренде. Йөрәгем хәүф киләсен сизеп, дөп-дөп итеп тибәргә тотынды. Хәзрәтем, юньле кешеләр төнлә йөрми дип иремнең күкрәгенә башымны салдым. Аллаһка тапшырдык, абыстайым, башкача күрешә алмасак, бер-беребездән риза бәхил булыйк, диде. Гәрәем дә мине соңгы тапкыр күкрәгенә кысып кочаклавын сизенде булса кирәк. Аллаһ язганны күрәсе бәгърем, әгәр мине Хәлим баҗай белән Рәхимә балдызлар янына ерак көнчыгышка җибәрсәләр, сез дә монда калмагыз, төнлә белән качыгыз, мин сезне эзләп табармын, адресларын беләм, диде. Кеше як тәрәзәсе аша теге шәүләләрнең үзләре белән Гәрәйне капкадан алып чыгып киткәннәрен карап калдым. Әтине дә сөргөнгә озатырлармы икән дип, Халидә белән Рәйсә күз яшенә манчылып иңемә сарылды. Кызларымның бу соравына җавап итеп, әтиләренең соңгы сүзен җиткердем. Безне дә тынычлыкта калдырмаячаклар, юлга әзерләнә башлыйк, дидем. Иң кирәкле документларны, үз киемнәрен төенчекләргә тийнәдек. Акчаларны ыштан бөрмәсенә тегеп чыктым. 3 улыбызны беләсең. Кечесенә 6, уртанчысына 7,5, олысына 9 яшь иде. Халидә белән Рәйсә мәктәп тәмамлаган, ә улларым берсеннән берсе яшь. Аларны юлга алып чыгып китсәм, мәңгегә югалтачакмын бит. Дөньялар тынычланганчы, авылда Мөхлисә апаларда калдырып торырга кирәк дигән фикергә килдек. Таң атканчы дип, Мөхлисә апага илттем. Улларымны кычаклап, әле берсен, әле икенчесе, өченчесен күкрәгемә кысып елашып торганда, басу ягында мылтыктан аткан тавыш ишетелде. Урам буйлап акылга зәгыйфь Минне мулла, Гәрәй мулланы атып үтерделәр дип кычкырып узды. Мин шашыныр дәрәҗәгә җитеп улларымны кычтым. Шул чак Мөхлисә апа: "Сеңлем, елап торыр чак түгел. Сезне килеп алганчы тизрәк качыгыз. Урман аша чыгуга товар поезды үтә, шуңа эләгергә тырышыгыз. Улларың өчен борчылма, үстерермен", дип бисмилла әйтеп башымнан сыйпады. Бар көчемә чабып өйгә кайттым. Кызларым кулларына төенчекләрен тотып көтәләр иде. Гомер иткән йортымны әйләнеп чыктым, абзарга кереп, терлекләремнең алларына печән салдым. Сыерны савып, сөтен сумкага салдым. Безгә рәнҗемәгез, малкайлар, безне рәнҗиткән кешеләргә рәнҗигез, дип канлы яшемне кыеп, бакчадан урман юлына чыктык. Шул чак безнең капканы бик каты дөбердәтеп, "Галимә абыстай!" дип кычкырган ирләр тавышы яңгырады. Бу аваз кайтаваз булып авыл өстенә таралып, бик озак яңгырап торды. Әйтерсеңлә, табигать анабыз, муллагызны аттыгыз, абыстайсыз да каласыз дип дәште. Имансыз бәндәләрнең кылы булып, ничек яшәрсез дип искәрткән кебек яңгырады. Имансыз куштаннарга бер ышаныч та юк, я арттан куа килерләр дип тизрәк поезга эләгергә ашыгыйк, диләр кызларым. Минем аякларыма әллә нәрсә булды. Гомер иткән туган җиреңнән аерылуны Аллаһ дошманыңа да күрсәтмәсен икән. Халидә белән Рәйсә икесе ике ягымнан култыклап алып бара. Бер адым атлаган сайын тирән сулыш алам. Гәрәй белән 30 елга якын тырышып-тырмашып булдырган бар мөлкәтеңне калдырып кит инде дигән уйдан йөрәк телгәләнде. Ишек алдыбызда сыерыбыз мөгрәгән, сарыкларның бәлдәшкән, каз үрдәкләрнең каңгылдашкан тавышларын ишеткәч, йөрәктән кан саркыды. Урманда үлеп калсам да барыбер иде. Бу дөньяда Тәңребез теләмәсә, агачтагы яфрак та селкенмәс, ди. Димәк, җир өстенә яңа тормыш килә, әни. Без яңалыкка каршы баручылар булып саналабыз. Бәлки, бу адымыбыз, авылдан качып китүебез дөрес тә түгелдер. Кире борылыйк, диде Рәйсәм.
Аның сүзенә дә риза идем, Халидә каршы төште. Безне барыбер мулла гаиләсе кулаклар дип сөргенгә озатачаклар. Хәлим абыйны сыерын колхозга биргәнгә карап калдырмадылар ич. Бер тиен акчасыз килеш төнлә белән үз йортларыннан кудылар. Куштаннар хезмәтчесе булып яшәгәнче, каяда булса урнашып калу әйбәтрәк булыр дип саныйм. Икебезнең дә урта белемебез бар, без югала торган нәсел түгел диде. Дөрес әйтәсең, кызым, без югала торган нәсел түгел. Урта Азия җиренә кергәч, поездан төшеп калырбыз, Рәхимә апаларыңны эзләп табарбыз дидем. Бер-беребезне юата-юата урман читендәге сукмактан 10 чакрым тирәсе баргач, тимер юл станциясенә килеп җиттек. Рельс юлында туктап торучы товар поездын күргәч, сөенүләребез. Вокзал алды халык белән гөжләп тора. Шулар арасында без дә вагонга кердек. Салам җәелгән җиргә барып утырдык. Күңелдән генә сәфәр намазы укып, язмышыбызны Аллаһ Тәгаләнең үзенә тапшырдык. Поезд кузгалып китүгә халык уянды. Балалар ашарга теләнеп йөри башлады. Галимә апасының сөйләгән һәр сүзе Рәхимәнең йөрәге аша узды, йөзен сагыш басты. Апалары да нәкъ алар узган юлдан узганлыгын күз алдыннан үткәреп, күзен йомды. Йөрәге сызып алды. Үз кичерешләренә ирек бирмичә апасын тыңлады. Бер атна тирәсе барганнан соң Үзбәкстанга җиттек дип хәбәр иттеләр. Халык төркеменә ияреп без дә төштек. Уйыбыз белән тиз генә сезне табабыз дип хыялландык. Шушы хыял безне поездагы авыр кичерешләрне узарга, бер телем ипине валчыгына кадәр ашап, җаныбызны сакларга көч бирде. Без дә вагонда бергә килгән кешеләр белән баракка урнаштык. Сезне эзләп тапканчы үзебезнең җаныбызны сакларга кирәк булды. Халидә белән Рәйсә кешеләр белән аралашып, кайда ничек урнашып булуын белештеләр. Ыштан бөрмәсенә яшерелгән акчага кечкенә генә булса да үзебез сыярлык бүлмә сатып алдык. Кызлар мәктәпкә эшкә урнашты. Мин мамык җыярга йөрдем. Иркен болыннарга чыгып сагышымны тараттым. Авылга хат язып, улларымның хәлен белеп тордым. Мөхлисә ападан 3 хатыма бер җавап килсә дә, балаларымны сагыну хисен хат язып басарга тырыштым. 18 яшегез тулгач, безнең янга күченеп килерсез дигән сүзем белән улларымны да үземне дә юатып яшәдем. Качып киткәндә авыл халкына рәнҗигән булсам да, Мөхлисә апаның хатында Гәрәй мулланы авыл халкы мөселманча зурлап күмделәр дип язган сүзен укыгач, җаным иреде. Куркырлар дип уйлаган идем. Авылда гел куркак куштаннар гына түгел, батыр йөрәкле, тәкъва мөселман кардәшләребез дә бар бит, дип куанычым ишемә сыймады. Рамазан аенда төне буе намаз укып, Аллаһыма һәм авылдашларыма рәхмәт укыйм. Үзбәкстанның кайнар кояшы астындагы тормышка ияләшеп киләбез дигәндә, сугыш башланды. Ул көннәрдә йөрәктән тамган кан тәнемнең кайсы органнарына таралды икән. Олы улым Габдулла Мөхлисә апаның үлүен хәбәр итте. Ул вакытта өлкәненә 20 яшь тулган иде. Эшесе дә паспорт алгач безнең янга килделәр. Улларымда ата-бабайдан килгән көчле нәсел каны ага. Апалары ярдәме белән эшкә урнаштылар. Габдулла белән Самат татар кызлар белән кавышып, үз гаиләләрен кордылар да Ташкентка киттеләр. Кече улым Мәһди безнең янда яшәп калды. Халидә эчке эшләр органында эшләүче хәрби егеткә кияүгә чыкты. Бер артлы 4 бала тапты. Сугыш башлангач, кияүбез киңәше белән Кыргызстанга күчендек. Монда килгәч тормышны кабат яңадан башлау өчен бик күп көч кирәк булды. Башта шушы йортыбызны, аннары Халидәләрнекен үз кулыбыз белән салдык. Үзбәкләрдән соң кыргыз халкы менталитетына ияләшү дә җиңел булмады. Укымаган халыкның телендә юньле рәтле сүз юклыгын үзең дә күрәсең. Үзбәкләр тырыш халык, җиләк җимешен үстерә, вакытын эштә уздыра. Сәүдә итү өчен һәр милләтнең азмы күпме телен өйрәнә, акча саный белә. Бу тау-ташлар арасында яшәүче кыргыз халкы кыргый, укуның ни өчен кирәклеген дә аңламый. Тауларда сарык асраудан башканы белмиләр. Рәйсә эшкә мәктәпкә урнашкач, иң надан халык кыргызлар икән диде. Халидәне сатучы итеп кияү урнаштырган иде. Бәхетең дә бер кителсә кителә дә тора икән. Минем бәхетсез язмышым кызымда да кабатланды.
Кияүне төнлә белән өйләреннән алып чыгып киттеләр дә атып үтерделәр. Халидәм дә үзем кебек ачыргаланып елады да туктады. Әле ярый эш әйбәт дип куанам. Сатучы булгач балалары ач түгел. Хезмәт хакына кием салым, азык-төлек алып тора. Сыерны да оныкларыбыз өчен дип алган идек. Балалары болында сыер көтеп үсәләр. 2 гаиләне сыер туйдыра. Менә шундый хәлләр, сеңлем. Я, хәзер син сөйлә инде. Тормышыбыз бер үк төрле бормалы юллар аша узылган, апай, диде Рәхимә тирән көрсенеп. Галимә апасының Хәлим кияү кайтыр, тиздән сугыш тәмамлана. Радиодан безнекеләр Германиягә якынлаштылар дип хәбәр иттеләр дигән сүзен ишеткәч, ире белән күрешәсе көнен тизрәк якынайтасы килү теләгеннән Рәхимәнең битенә алсулык йөгерде. Шул шатлыклы көнне күз алдына китереп, үз алдына көлемсерәп куйганын Галимә апасы үзенчә юрады. Бер-беребез өчен әниләр булып яшик, сеңлем. Икебезнең дә яшебез олыгаю ягына таба тәгәри. Иң олы теләгем соңгы сулышыбызны Баулыда, үз туфрагыбызда алсак иде. Күңелдәге уйларымны дөрес укыйсың син, апам. Кайтырбыз, Аллаһы буйырса. Изге Рамазан аенда очраштык бит. 2 туган ифтарда авыз ачарга авылча итле шулпа пешерде. Рәхимә тиз-тиз тыкмаш кисте. Авызларын ачкач намаз укып озаклап дуга кылдылар. Рамазан мәңгелеккә әзерлек айы, диде Галимә. Уразаның да, игелек кылуның да савабы нияттән тора. Кай вакыт башыма төрле уйлар килә. Безнең якта дингә каршы көрәш алып барыла. Качып намаз укыдык, дини юлалар да яшертен генә башкарылды. Бәлки Аллаһы Тәгалә безнең кебек дини рухта тәрбияләнгән халкын бу якларга махсус җибәргәндер. Үзбәкләрдә дә, кыргыз халкында да дин тыелмаган бит. Мамык кырында бар халык белән бергә намаз укыдык. Апасының һәр сүзен йөрәге аша үткәреп тыңлап утыручы Рәхимә башын иде. Минем дә җанымны шушы сорау бимазалы, апай, дигән сүзе тамак төбеннән карлыгып чыкты. Ни өчен дин тоткан, авылда тырышлыгы белән дан тоткан, башкаларга үрнәк күрсәтеп яшәгән буын сөргенгә озатылды. Без кемгә начарлык эшләдек? Бу сорауга җавапны тарихи ялгышлык дип кенә карарга ярамый. Аллаһ теләмәсә, бәндәнең коралы юк, дия иде әти. Язмышка язылганнан узып булмый, сеңлем. Безгә шушы авыр юлдан узарга кирәк булган, диде Галимә. Рамазан аена кергәч, әтинең гел әйтә торган сүзләрен кабатлыйм. Иң зур чистарыну Рамазан аенда сыналу. Бу айда калып кенә түгел, күкләр дә сәҗдә кыла, дия иде. Әнинең Рамазанда игелек кылуны күршеңнән башла. Уразаның кабул булуы мохтаҗларга ярдәм итүдә дип миштән пешкән ипине алгач, зур телем итеп кисеп, күршедәге ишле балалы Бике апаларга кертер иде. Исеңдәме, дип сорагач, Рәхимә апасының кулыннан тотты. Әти әнинең киңәшләрен, изгелек үрнәге булган гамәлләрен еллар агымы да оныттыра алмый, апам. Иң зур игелек, яшереп кылган игелек дигән сүзе белән нәрсә әйтергә теләгәнен үзем әни булгач аңладым. Гомерләре генә бигрәк кыска булды. Рәхимә күңеле белән туган йортына кайтты. Аларны 10 яшеннән Рамазан күкләрнең баскычы, ураза җәннәтнең ачкычы. Уразада җәннәт, күңелеңдә мәрхәмәт капкалары ачылыр дип тәрбияләп үстергәнгә күрә, ислам динен яшәү рәвеше итеп кабул иттеләр. Шушы мизгелдә апа белән сеңелнең күз карашлары очрашты. Бер-берсенә сынап карадылар. Икесенең дә йөзләренә җыерчыклар сызылган, яулык читләреннән ак бәс кебек чәчләре күренә. Аралашырга туганың булу таяныч, чын дустың булу юаныч, диләр. Ниһаять табыштык, миңа канатлар үскән кебек хәзер, диде Рәхимә, куанычын йөзенә чыгарып. Галимә апасы да шундый ук җиңеллек тоюын әйтте. Бүген мине тыңладың, иртәгә син сөйләрсең, сеңлем. Бер көндә икебезнең дә тормыш юлын әйләнеп чыгуны йөрәгебез аша кичерә алмабыз, дип, идәнгә чыпта өстенә юрган җәйде. Баш астына тагын бер юрганны мендәр урынына төреп куйды. Өскә ябынырга өченчесен җәйде. Барысы бергә идәндә тезелешеп ятты. Иртәнге нур белән тәннәре ял итеп уянды. Рәхимә апасына ияреп абзарга чыкты. Аның чыр-чыр итеп сыер сауганына кызыгып карап торды.
Авылда үзенең 2 сыер сауган чакларын исенә төшереп, янә моңаеп алды. Өйгә кергәч, Галимә сөтне сөзеп 2 кружкага салды. Берсен Рәхимәгә, икенчесен Сониягә сузды. Жылы, парлы сөт. Ана белән бала сөтнең тәмен авызларында озаграк тотарга тырышып эчте. Беренче тапкыр сыер сөте эчүем, нинди тәмле, диде Сония апасына рәхмәт әйтеп. Рәхимәне Галимәнең тәвәккәллеге, шит җиргә дә ияләшеп, авылча яшәве чын-чынлап сокландырды. Күз карашыннан ук сеңлесенең нәрсә уйлаганын сизеп, әгәр дә сыер сөте булмаса, яшәү бик авыр булыр иде сеңлем. Моңарчы сыер җиленнән төшкән хәзинә ачлыктан коткарып килде дигән җавабы сызланып чыкты. Үз хәлебезне үзебез генә беләбез, туганым. Икебез дә бер үк юлдан уздык. Монда кичергәннәрне гомер буе сөйләсәк тә ахыры юктыр. Аллаһ безгә сират күпере аша узуны дөньялыкта ук күрсәтте дип уйлыйм да тетрәнеп китәм дигәч, Рәхимә күзен тутырып апасына карап торды. Синең белән күрешеп табышканны әйткәч, Мәкәрәмә белән Наҗиянең башлары күккә тияр инде балакайларымның, диде. 4 елга якын бер шәһәрдә яшәсәк тә күрешмәгәнбез шул. Эй дөнья диген, сугыш башлангач ата улны, ана кызны танымады. Һәрберебез үз күләгәбез шәүләсе артына яшеренеп җан сакладык. Үзбәк җиреннән Кыргызстанга качтык. Дөресе шул аның сеңлем, туганыңны эзли торган булмады бит. Үзбәк җиренә килеп җиткәч, башта сезне табарбыз дип ышандык. Аннары салам эченнән энә табып булмавын аңлагач, үз тормышыбызны җайларга керештек. Тормыш безне бу җирләрдә яшәргә камчылап өйрәтте, диде Рәхимә. Сеңлем, дип Галимә аны кочаклап алды. Без бу җирдә әсирләр кебек бит. Сталин рөхсәтеннән башка безне илебезгә кертмиләр. Сөргөнгә сөрелгән тамгалы кешеләр без, сеңлем. Кулак ярлыгы тагылган, милкәтебез таланган, үз йортыбыздан куылган. Шуларны искә төшерсәм, йөрәк яна, дөрләп яна. Апасының 2 бит уртасы алма кебек кып-кызыл булып чыкты. Күзләрендә нәфрәт ялкыны дөрләп алды. Рәхимә аның күңел халәтен бөтен тирәнлеге белән аңлый. Тик бу юлы дәшмичә калуны кулайрак дип санады. Хуш, Галимә апам, кабат күрешкәнче, дисә дә, апасы аларны урам башына кадәр озата барды. Рәхимә күпме генә тырышса да, Галимә апасы белән күрешү куанычыннан тиз генә үз халәтенә кайта алмады. Газиз туганы белән көтмәгәндә очрашу, аның тән җылысын тыю, йортында булу, апасы сауган сыерның җылы сөтен эчү, булар барысы да бергә укмашып, аның җанын, рухын җылытты, күптән тоймаган рәхәтлек белән төреп алды. Аңа күңелен тынычландырыр өчен вакыйгаларны үз урынына куярга, гомер юлы языла торган дәфтәренә теркәп куярга кирәк. Бүген үк, хәзер үк һәр мизгелне үз төсе белән тормыш китабына язарга кирәк. Кечкенә агач сандыгының йозагын ачты. Әтисеннән мирас булып калган бу сандыкта җаны кебек кадерле әйберләре саклана. Ак сөлгегә төрелгән Коръәнгә ипләп кенә кагылып күкрәгенә кысты. Монысы әтисе ядкары. Бүген Рамазан айының соңгы атнасына керделәр. Тәравих намазыннан соң Коръән укыганда үзен чиста чишмә суында кыйынган кебек хис итте. Кылагында әтисенең ислам динен, Әбу Хәнифә мәзһәбен җәелдерү безнең намусыбызга бәйләнгән дигән тигез, басынкы тавышын ишетте. Әти белән әни безне бала чактан дини рухта тәрбияләделәр. Һәр көнне уразага тиң савап җыйм дисәң, нәфесеңне тый. Нәфесеннән кытыла алса, адәм баласы фәрештәгә тиңләшер иде. Нәфесеңне ач тотсаң гына, уразаң кабул булыр. Җанга галәмнәр дә сыя, нәфес кенә дөньяга сыеша алмый. Акыл нәфескә хезмәт итсә, зулымга, иманга хезмәт итсә, тәмухтан юлымга. Саранлык җанны, юмартлык гөнаһны саектыра. Яшәү белән үлем арасы, 2 каш арасы. Әтисенең бу алтын сүзләрен хәленнән килсә, алтын хәрефләр белән язар иде. Сандыктан киндер янчыгалды, аның эченнән ипләп кенә тормыш китабын чыгарды. Каләм очы аша күңел халәтенең чагылышы көзге кебек ак кәгазьгә күчә барды.
Әти-әнинең безнең акылны тәрбияләү өчен сеңдерелгән киңәшләренең мәгънәсенә еллар узган сайын төшенә барам. Бүген Галимә апам белән күрешү җанымны астын өскә китерсә дә, дулкынланудан шартлар дәрәҗәгә җитсәм дә, аның йөрәк җылысы мең төрле шифалы дәва бирде. Миңа хәзер шундый рәхәт, тәнемнән көч дәрман ташый. Без ялгыз түгел, янәшәбездә газиз туганнарыбыз бар. Рәфисә сандыктан бер кечкенә тиенчек алып күкрәгенә кысты. Хәдия кызым, Илдус улым, кичерегез мине, сезнең гомерне саклый алмадым дип үксеп елап алды. Аннары тормыш китабының әле бер, әле икенче битен ачып укыды. Үземне белә башлаганда, безнең ишек алдында янәшә ике зур йортта ике гаилә яши иде. Үсә башлагач, әтинең ике хатыны барлыгын аңладым. Минем әнинең дә, көндәше Әсма апаның да 9 баласы бар. Мин иң төпчеге идем. Ишек алдында 18 туган үстек. Әти көне буе үзенең аяк киеме тегү фабрикасыннан кайтып керми. Аягыбыздагы сандалыбызның төбе тишелеп чыккач, әни фабрикага алып бара. Анда безне әти каршы ала. Эскәмиягә тезеп утырта да аягыбызга яраклы сандал кидерә. Яраганын күреп куана-куана, үскән кыз бит син, үскән егет булдың дип аркабыздан сөя. Әти безнең белән мәш килгән арада, аның янына кулына аяк киеме тоткан абыйлар әтидән булганмы дип сорыйлар. Әти аяк киемен тотып карый да, кайсына бу җирен пөхтәрәк итеп тегеп бетер, ник алама итеп эшлисең дип сүгеп тә җибәрә. Үскән чакта әнинең кайчан йоклаганын күрмәдем. Мин йокыдан уянганда ул инде торган, мичтән күмәч ала, кичтән безнең ыек башларны, күлмәк ыштаннарны ямап утыра. Хәзерге акылым белән уйлыйм, ул кайчан йоклады икән? Бер карыйсың, 2 катлы зур йортыбызның идәнен юган чагы. Озакта үтми әти янына кунаклар килүен хәбәр итәләр. Әни ялт кына бакчадагы йортта табын әзерли. Зур кунаклар алдында үзегезне матур тотыгыз дип үз киемнәребезне чистасына алыштыра. 9 баланың яшь аермаларыбыз 1-2 ел гына. Әни киемнәребезне кулы белән юып өлгерә алмагандыр инде. Балчыкка буялган ыштаннарыбызны казанга салып кайнатып ала. Әнием бай кешенең хатыны булса да, бикә булып кына утырмады. Йорттагы күп эшне үзе башкарды. Югыйсә безнең ишек алдында терлек караучылар, ихатаны тәртиптә тотучы хезмәтчеләр берничәү иде. Күп эшне аларга да куша алган булыр иде. Тик хезмәтче дип берсен дә кимсетмәде, киресенчә аларның хәлләренә кереп сөйләште. Әтидән яшереп ризыклар тийни дә минем кулым белән бирдерә. Әнинең йөрәге гаять сизгер иде. Хезмәтче хатынны арткы бакчадан озатып җибәргәч, ярым пышылдап кына әни Саурияның балалары ишле ипи белән май ярмалар бирдем дип, кулымнан җитәкләп, өйгә алып кереп өстәл янына утырта. Карының ач түгелме дип сорый. Җәй көне әти 2 хатынын 2 оядагы балаларын урмандагы умарталыгына алып бара. Без балалар рәхәтләнеп уйныйбыз. Зур самавырда чәй кайный, суына салынган үләннәрдән тирә-якка хуш ис тарала. Зур агач савытларга салып, өстәлнең берничә урынына яңа аерган бал куелган. Яулыгын артка чиеп бәйләгән Хәерниса апа түгәрәк ак күмәчне урталай кисеп, һәр баланың кулына тоттырды. Күмәчең өстенә бал ягы баша, ямен аным дип барыбызның башыннан сыйпап уза. 2 хатыны арасында җайлап утырган әти самавыр кайнап чыкты, чәй ясый башлагыз ди. Әни белән Әсма апа берсен-берсе уздыра-уздыра чәй ясыйлар. Өстенә бал яккан ак күмәчнең тәме. Бу вакытта миңа 13 яшь иде. Миңа 16 яшь тулды. Башкортстанда таралган холера чире безнең гаиләгә дә үтеп керде. Әти 2 гаиләсен дә сакларга тырышты, тик булдыра алмыйча үзе аяктан егылды. 22 кешедән торган гаиләдән 6 гына исән калдык. Безнең язмышлар белән абый идарә итә башлады. Иң элек 20 яшендә Галимә апаны Татарстан Республикасының Баулы районы мулласының улына кияүгә бирде. 18 яшем тулган көнне яныма килеп утырды да, сеңлем, Галимә апаң килен булып төшкән районнан сиңа да димче килде. Ризалаштык, бик тырыш гаилә, әтинең дустының улы диде. Абыйның беләгенә ябыштым да, яраткан егетем бар, зинһар өчен сөйгәнемнән аерма дип ялвара башладым. Абый минем сүземне ишетергә дә теләмәде. Икенче көнне җигүле ат белән кияү егете Хәлим килде.
Авылда очрашып йөргән сөйгәнемнән һич кенә аерыласым килмәде. Алар чәй ичеп утырган арада качып китәргә маташтым. Шул чак абый мине кулымнан ләктереп алды да, озын чәч тылымымны атның арбасына бәйләп куйды. Ат кузгалды. Булачак ирем миңа карап ала. Авыл капкасын чыгып байтак юл узгач, чәчемне ычкындырды. Рәхимә, яңа тормышны күз яше белән башламыйлар, елама. Сине зинданга ябарга алып бармыймыш, хатыным итеп, балаларымның әнисе итеп яратырмын дип өйләнергә алып кайтам. Елама, елап кына бер эштә башкарып булмый. Бергәләп башкарасы эшләребез бик күп диде, җитди тавыш белән. Ирем буласы кешенең нык итеп әйткән шушы сүзеннән соң берничә тапкыр йөзенә күтәрелеп карадым. Озын буйлы, солдатлар кебек тез гәүдәле, шибәр ир-егет алдында оят та булып китте. Бар көчемне җыеп, нәрсәләр эшләячәгебезне сорадым. Егетем шушы сорауны гына көткәндәй ачылып китте. Мин Сәлим Гәрәй хәзрәт угылы булам. Әтинең умарталыгын, сарык көтүен колхозга бирергә куштылар. Әти каршы килде, колхозга кермәде. Бишара әтиемне совет властенә каршы чыктың дип төнлә алып киттеләр. Йөрәгем белән бу хәлне кабул итә алмадым. Әти белән бергә булыйм дип аның артыннан мин дә киттем. Тик өлгерә алмадым. Мине бөгелмәдә тоткарладылар. Ярты ел тоткын хәлендә тоттылар. 6 айдан соң азат иттеләр. Өйгә кайтып керсәм, йортның эче буп-буш. Әнием җан кисәгем бер үзе ачлыктан шешенеп авырып ята. Хәтта җанын сакларлыкта ризык калдырмаганнар. Нинди рәхимсезлек. Кешедән талап җыйган байлыкмыни? Йөгереп абзарга чыктым, анда да тереклек туктаган. Барлык мал-туарны, бар мөлкәтебезне алып чыгып бетергәннәр. Авыл ярлылары, авыл куштаннары әнинең кулыннан соңгы ипиенә кадәр тартып алганнар. Шуларны уйлыйм да җаным тәнем рәнҗи. Елап утыра торган заман түгел, Рәхимә бәгърем. Икебезгә бергә яңа тормыш башларга кирәк. Шул чак минем белән әллә нәрсә булды. Күз алдымда Хәлим иң кадерле кешемә әйләнде дә куйды. Кулларыбыздан тотыштык. Ирем күземә карап, икебезнең дә белемебез бар, укый яза беләбез, югала торган кешеләр түгелбез, бирешмәбез, яшәрбез бәгърем диде. Хәлимнең күк йөзе кебек чиста зәңгәр күзенә карап, эреп югалгандай булдым. Ул мине җылы кочагына алды. Аның тән җылысын тоеп кайту, ике республика арасындагы юлны кыскартты. 20 яшьлек егет белән 18 яшьлек кыз яңа тормыш башладык. Икебез дә ике куллап тормышның якасына ябыштык. Кызыбыз Наҗия тугач, Хәлим бер кешедән сыер сатып алды. Сөт савып керүгә, җылы сөткә кара ипи манчып имезлек бирәм. Кыш-кыртлар булмагач, ишек алды ятим кебек дип әйткәч, Хәлим тавыклар, казлар алды. Тавыклар йомырка сала башлады, казлар ишле итеп бәпкә чыгарды. Татар йортында ат кешнәп торырга тиеш дип, Хәлим ат та алып кайтты. Безнең тормыш бик нык алга китте. Хәлим малай көтсә дә, икенче балабыз да кыз булды. Исемен Мөхәррәмә дип куштык. Авыл куштаннары арасында янә безнең тормыштан күпсенүчеләр табылды. Байлык күктән төшкәнмени? Бу йортта хуҗа булырлык ир кеше, нәсел дәвамчысы кирәк бәгърем дия башлады Хәлим. Ир бала булыр дип көтсәк тә, өченчесенә дә кыз туды. Минем уңайсызланганымны күргәч, ирем кочагына кысып алды да, Аллаһ Тәгалә биргәнгә шөкер итик дип юатты. Гаять акыллы ирем булганга яратам да инде үзен. Халык арасында ямсыз хәбәрләр йөри башлады. Байлыгын колхозга бирмәгән кешеләрне сөргенгә озаталар ди. Шушы шаукым безнең авылга да килеп җитте. Әтинең бар мөлкәтен таладыгыз, үзен сөргенгә озаттыгыз. Инде минем байлыгыма кул сузмакчы буласызмы? Үз иркем белән бер сыерымны да бирмим дип Хәлим каршы килде. Власть кешеләрен иремнең җавабы ярсытып кына җибәрде. 2 сәгать эчендә йортыгызны бушатыгыз диделәр. Күпме генә каршы килеп маташсак та, властьлар безне төн уртасында үз йортыбыздан куып чыгарды. Җинаятьчеләр кебек колхоз амбарына илтеп яптылар. Монда тирә-яктагы авыллардан безнең кебек үз тырышлыгы белән көн итүче кешеләр җыйналган иде. Нинди гаибебез өчен яптылар безне, беркем берни белми. Икенче көнне төн уртасында көтү кебек куалап, тимер юл вокзалына алып бардылар. Андагы елаш кычкырыш, үзәк өзгеч тавышлар,
Аңсызланып егылган кешеләр өстеннән атлап узулар. Бу вәхшилек мине гомерем буе озата барачагын уйлау да җанны үтмәс пычак белән телгән кебек әрнетә. Күз читем белән Хәлимгә күтәрелеп карадым. Иремне танырлык түгел. Эчке ярсуы, нәфрәте, кызыл тимгелләр булып йөзенә бәреп чыккан. 3 яшьлек кызыбыз Хадияне кычагына кысып тоткан, аркасына биштәре асылган. Мине бер кулымнан Мөкәррәмәм, икенчесен Наҗиям тоткан. Алар яшүсмер кызлар инде. Без кая барабыз соң әни дип сорыйлар. Белмим шул кызым дим, безнең рәтне саклап баручы ир. Кулакларны кая сөрәләр соң, шуны да белмисезме дип мыек астыннан мыскыллап көлеп җибәрде. Сөргенгә, Себергә, туган якларыгыз белән мәңгегә хушлашыгыз. Аның җавабы Наҗияне ярсытып җибәрде. Без нишләп кулак булыйк ди? Халык икмәген таламадык. Үзебезнең басуда иртә таңнан кара төнгә кадәр бер нинди ял күрмичә, тирләп пешеп үстергәнне ашадык. Бу исемлеккә безнең гаиләне ялгыш керткәннәр. Бер дә гаибегез булмаса, кире кайтарачаклар. Хәрби кешенең бу җавабыннан күңел йомшарып китте. Наҗия дә тынычланып калды. Шулай диген, кулаклар имеш, тырыш кеше кулак була димени? Дигән сүзен горур тавыш белән егетнең күзенә туры карап әйтте. Без тимер юл вокзалына килеп җиткәндә, поезд килеп туктаган иде. Беребез дә вагонга керергә ашыкмыйбыз. Һәр кемнең күзендә өмет чаткысы. Власть кешеләреннән ялгышканбыз, барыгыз, йортыгызга кайтыгыз да тормышыгызны дәвам итегез дигән сүз көтәбез. Тик без көткән җылы сүз урынына кул беләзегенә таныклыгыбызны бәйләп куйдылар да, товар ташый торган поездга утырырга дигән әмер бирелде. Салам түшәлгән вагонда бер атна бардык. Үзебез белән алган ризыкларыбыз бетте. 3 яшьлек Хәдиябез әле уят белми, вагон буйлап ашарга теләнеп йөри башлады. Балам кулына консерва тотып куанып килде. Балыкны тәмләп ашады. Аннары минем куеныма сыенып ятты. Төн уртасында эчем авырта дип бала сыгылып килде. Йөзе он кебек агарды. Күземә карап тора, бер сүз әйтә алмый. Хәлим белән нишләтергә белмибез. Авызына бармагымны тыгып кыстырырга да тырышып карадым. Бөтен тәне куырылып килгәндәй булды да тынып калды. Кулымда балам җан бирде. Хәлим миңа иелде дә, үлгәнен сиздермик, мәйетләрне станцияләрдә ташлап калдыралар диде. Хәдиямне итәгем белән капладым. Тикшерүчеләр узганда иелебрәк утырдым, сизмәделәр. Безнең бәхеттән икенче көнне кичкә таба ерак көнчыгышның Минусинск шәһәрендә төшерделәр. Баракларга урнаштырдылар. Төнлә Хәлим белән күл буендагы аулак урынга алып барып күмдек. Күпме генә тырышып карасам да йоклап китә алмадым. Таң беленү белән баланы күмгән урынга бардым. Бала юк. Шул чак су өстендә йөзеп йөргән кызым мәйтен күргәч, тилерәм дип торам. Әле ярый артымнан ук Хәлим килеп җитте. Сулы урынга күмгәнбез икән, урынын алыштырып яңа кабер казыдык. Баламны тагын кулыма алдым. Кабергә салып балчык белән күмгәндә нинди авыр хисләр кичергәнемне үзем генә беләм. Йөрәгемнең әрнеп сызлавына чыдарга көч бир, Раббым, дип ялвардым. Безне бу ят җирләрдә тагын нинди авыр сынаулар көткәнен бер Аллаһым үзе генә белә. Безгә бу шәһәрдә 3 ел торасыз, аннары Урта Азиягә күченә аласыз диделәр. Хәлим төзелештә эшли башлады, мин җыештыручы булып урнаштым. Тормыш дәвам итә. 3 елдан соң Үзбәкстанның Заамин районына күчендек. Икебез дә совхозда эшли башладык. 1935 елда кызыбыз Сания туды. Яңадан 2 елдан улыбыз Илдусны алып кайттык. Хәлим нәсел дәвамчысы булды дип куанса да, улыбызны үстерә алмадык. 2 яшендә үлде. Иртән барыбыз бергә мамык кырына эшкә киткәндә, Илдусны карарга 5 яшьлек Саниягә калдырабыз. Үзе дә сабый ишәле ул. Ә бер көнне кайтсак, Сания безне куанып каршы алды. Бүген Илдус бер генә тапкыр елады, ипине суырды да суырды ди. Бишектән җансыз улымны кулыма алдым. Сания имезлек каптырган да, бишекне тирбәтеп утырган. 1940 елда балалар арасында таралган шир безнең улыбызны да җир куенына салды. Рәхимә тормыш китабын уку белән шул дәрәҗәдә онытылды, янына Сания килеп утырганын да сизмәде. Кызының "Язучы дәфтәреңә язасыңмы?" дигән соравыннан сискәнеп китте.
Битләре саргайган дәфтәрне Сания бик тәфсилләп тотып карады. Аннары кадерләп саклык белән генә сандык читенә куйды. Апаларыма да күрсәтербез, алар да синең язучы дәфтәреңне укысыннар дип әйтеп бетерүгә, Мәкәрәмә белән Наҗия дә кайтып җитте. Кызларының икесенең дә йөзләре шат, кулларында төргәк. Хезмәт хакы бирделәр, кибеттән прәннек алдык, тәмле итеп чәй эчигән диделәр. Безнең дә сезгә олы яңалыгыбыз бар, дип Рәхимә өстәл янына утырды. Галимә апалары белән табышып күрешү, алар тормышында күптән көтелгән зур вакыйга булды. Үткәнне бүгенге көнгә тоташтырып, Рәхимә балалары белән озак, бик озак таң беленә башлаганчы сөйләшеп утырды. Галимә апа гаиләсен таптык, әти дә сугыштан исән-имин килеш кайтып җитсен дә, аннары туган ягыбызга таба кузгалырбыз, диде Наҗия. Амин, балакаем, диде Рәхимә. Галимә апаң радиодан ишеткән, безнең солдатлар Германиягә барып җиткәннәр, тиздән сугыш тәмамлана ди. Әтиегез кайткач тормышны өр-яңадан башларбыз, Алла боерса. Наҗия әнисе янына килеп иңеннән кычып утырды. Ниндидер мөһим сүз әйтәсе булса, кызы аны кочагына алганын әнисе яхшы белә. Әнием, бәгърем, сугыш беткәч тә без әле үз белдегебез белән генә кайтып китә алмыйбыз. Безне чиг аша уздырмыйлар. Сөргендәге кешеләрне туган илләренә кайтару өчен Сталинның указы чыкмады бит әле, диде җайлап кына. Әй шул кызым, Галимә апаң да шул сүзне әйтте.